Бер. Ник берәүләр остановкада тора икән, бер бабай да таяк белән и җиде баласын ияртеп бер хатын белән мужик килә икән. Хәзер торганнар торганнар бер газель килеп туктаган. Балалар белән хатын кереп утырган, боларга урын калмаган. Мужик белән калган бит бабай. Хәзер болар көткәннәр, көткәннәр җәяү баралар икән. Бабайның таягы шакылды икән бит. Бабай дип әйтә ди. Теге теге мужик әйтә ди, бабай, таягыңның башына капчык кидерергә кирәк булган дип әйтә ди. Бабай торды да ди, менә синекенең башына капчык кидерергә булган, ул чакта газельгә сыйган булыр иде дип әйтте ди. Молодец. Аннары бер әбей Нигә бара икән? Аптекага. Бабайның туган көне икән. Бабай, нәрсә кайтыйм сиңа, бабай, дип әйтә ди. Эй, миңа бер ике э, ни, э, пар ржинка галуш алып кайтсаң җитә дип әйтә икән. Бабай хәзер әби галуш та алган. Нидән әйбер дә ала икән бит. Аптекадан. Аптекадан дару да ала икән. Даруны алса галуш төшеп китә ди, галушны алса дару төшеп китә ди. Һә, менә аптекарь җегет бер коробкага тыгып биргән бит. Бу коробканың тышына 1000 штук презерватив дип язылган ди. Әби хәзер автобуста кайта икән бит инде кыстырып. Бер яшь җегет гел карап кайта икән моңа. Әби, дип әйтә ди, моның кадәр штука белән нишлисең дип әйтә ди. И, улым, бабаең бер лыштырдата башласа, бер айга да җитми ул дип әйтте ди.